Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Сезне күрүебезгә без бик шатбыз. Әйдәгез, барыбыз авыз итәбез. Рәхмәт сезгә. Шакмы неме, шакмы? Аның башлангыч чоры 1966 елларга туры килә. Тәкъдим итеп, тамашачыларны таң калдырып кайта ул ансамбль. Россиянең бик күп шәһәрләрендә президентыбыз тарафыннан Елгасы башкорт белән татар арасын бүлеп тора торган безнең иң матур биюләрнең берсе. Мин үзем тумышым белән Башкортстанның Стәрлебаш районыннан, әлеге көндә Благовар районында яшим. Октаныш районы җитәкчесе Фаттахов әфәнде шулай ук безнең сорауларга җавап бирде, ачык иттереп. Безнең өчен бу әлбәттә бик кыйммәтле мәгълүмат. Шуннан соң без әйтеп китәргә кирәк, безне бик матур бай табын белән каршы алдылар. Һәм Василий әфәнде белән очрашканнан соң да шушындай ук табын дәвам итте. Табын вакытында район мәдәният йорты коллективы, катнаш ансамбль шул кадәр матур итеп чыгыш ясады, без исебез китеп утырдык. Мондай мөмкинлек Казанда гына бардыр дип уйлыйк, Октанышта да бар икән. Шуннан соң без таныштык Агыйдел бию, дәүләт бию ансамбле белән. Шулай бу ансамбльнең чыгышы бездә шул кадәр матур тәэсирләр калдырды, исебез китеп утырдык. Чынлап та эшләгән җирдә әллә нәрсәләр булдырып була икән. Октанышлыларның каршы алулары, аларның бүтән җирдә матур иттереп татарча сөйләшүләре, менә әле гимназиягә килеп кердек, укучыларның матур иттереп исәнмесез дип торулары, һәрберсенең үз постында җавап бирергә әзер торулары безне сокландырды. Без Октаныштан бик матур тәэсиратлар белән кайтып китәбез. Кайткач та бу турыда сөйләшү дәвам итер әле безнең тегендә үзебез яшәгән урында калган иптәшләр белән дә аралашырбыз. Мөгаен безнең очрашу, безнең монда килү нәтиҗәле булыр дип уйлыйбыз. Благовар районында безнең каләмдәшләр дип аталган каләм тибрәтүчеләр, шагыйрьләр оешмасы бар. Менә шушы оешмада йөрим мин һәм шул бер үк вакытта республикабызның Сәхип Җамал хатын-кызлар оешмасында торам. Без татар тормышы эчендә актив катнашып яшәргә тырышабыз. Төрле чаралар оештырабыз. Без бу темадан дип әйтимме, читкә киткәнебез юк. Шуның эчендә кайныйбыз. Без башлангыч классларда инде без шушы әдәбиятка мәхәббәт тәрбияләргә тырышып, башлангыч класс булса да Тукайның зуррак әсәрләрендә өйрәнеп, безнең балалар чынлап та татар әдәбиятына, татар шигыренә, татар хикәясенә, әкиятенә гашык булып укыдылар. Алар әлеге көндә дә хәзер зур егетләр, үзләренең гаиләләре бар, килеп рәхмәт әйтәләр. Безнең өчен шулай бик шатлыклы. Чөнки милләтне үзебез үстермәсәк, читтән килеп үстерүче булмас мөгаен.